Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Бүген Владимир Путин илнең иминлек советы утырышын уздырды. Монда Украинада алып барылган махсус операция турында сөйләштеләр. Россия президенты Украина хәрбиләрен хакимиятне үз кулына алырга чакырды. Основные боестолкновения российской армии, как и ожидалось, происходят не с регулярными частями вооруженных сил Украины, а с националистическими формированиями, которые, как известно, и несут прямую ответственность за геноцид на Донбассе и кровь мирных граждан народных республик. Кроме того, националистические элементы, внедренные в состав регулярных украинских частей, не только подстрекают их к оказанию вооруженного сопротивления, но по сути играют и роль заградотрядов. Более того, по имеющейся информации, и это подтверждается результатами объективного контроля, мы видим это. Бендеровцы и неонацисты выставляют тяжелое вооружение, в том числе системы залпового огня, прямо в центральных районах крупных городов, включая Киев и Харьков. Они планируют вызвать ответный огонь российских ударных комплексов по жилым кварталам. По сути, они действуют так же, как и террористы во всем мире. Прикрываются людьми в надежде затем обвинить Россию в жертвах среди мирного населения. Достоверно известно, что все это происходит по рекомендации иностранных консультантов, прежде всего американских советников. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Также хочу дать самую высокую оценку действиям российских солдат и офицеров. Они действуют мужественно, профессионально, героически, выполняя свой воинский долг, успешно решают важнейшую задачу по обеспечению безопасности нашего народа и нашего Отечества. Бүтін ил бойынша Донецк һәм Луганск халык республикаларынан күченергә мәҗбүр булучылар өчен гуманитар ярдәм җыялары бу акциягә Татарстанда кушылды. Көнкүреш кирәк-яраклары, азык-төлек, киемнәр. Әлеге эшкә Бердәм Россиянең яшь гвардия бүлеге беренчеләрдән булып алынды. Җыелган ярдәмнең бер өлеше Ростов өлкәсенә озатылачак, калганнарын Татарстанга килүчеләргә тапшырачаклар. Теләге булучылар ничек ярдәм итә ала, җавабы Руслан Хөснетдинов материалында. Алло. Гуманитар ярдәм буенча безгә мөрәҗәгать итәсе дөрес. Икенче көн рәттән Бердәм Россиянең яшь гвардия офисында эш кайный. Монда Донбасстан күченергә мәҗбүр булучылар өчен гуманитар ярдәм җыю буенча штаб урнашкан. Иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр теләгән һәркем килеп, кием, салым һәм башка кирәк-яракны калдыра ала. Бүген инде менә иртә баштан шалтыратулар, һәр кеше сорый. Дөрестән дә менә ярдәм иткәндә дә һәр кешенең уйлап ярдәм итәсе килә. Беренче рәттә шалтыратып сорыйлар. Нәрсәләр именно кирәк менә сезгә? Без инде аңлатабыз менә. Балаларга анда азык-төлекләр, памперслар, бүтән полный списокны аларга әйтәбез. Моңа өстәп азык-төлек, уенчыклар кирәк. Безнең илгә күченергә мәҗбүр булучыларның күпчелеге хатын-кызлар һәм балалар, шулай ук өлкәннәр дә бар. Штабта 2 йөк машинасы товар җыярга уйлыйлар. Аның зур бер өлеше Ростов өлкәсенә китәчәк. Хәзерге вакытта Донецк һәм Луганскидан күченеп китәргә мәҗбүр булучылар яши. Көндәлек тормыш өчен иң мөһим әйберләрне аларга тапшырачаклар. Бу гуманитар ярдәмне менә киләсе атнага инде безнең партия белән берлектә фура белән Ростов шәһәренә җибәрергә планлаштырабыз. Килгән әлбәттә бер кешене дә бормыйбыз. Барлык кешеләрдән рәхмәт белән генә кабул итеп алабыз. Һәм инде бүгенге көндә без шушы эштә ярдәм итә алсак бик яхшы булыр иде. На сегодняшний день мы работаем в городе Казани. Хәзер ярдәмне Казан буенча җыябыз. Республика районнарында да штаблар бар. Әлбәттә, һәркем ярдәм итә ала. Әлеге изге эшкә илнең күпчелек төбәкләре кушылды. Вакытлыча тукталу урыннары ачыла. Донбасс халкына ярдәм йөзеннән махсус фонд булдырыла. Яшь гвардия волонтерлары штаблары эшли. На сегодняшний день через границу уже перешло более 120 тысяч человек. Бүгенге көндә чик аша 120 мең кеше чыкты. Аларга ярдәмгә бөтен Россия алынды. 15 төбәктә күченергә мәҗбүр булучылар өчен вакытлыча яшәү урыннары бар.
Гуманитар ярдәмне гади кешеләрдә зур оешмалар да күрсәтә. Татарстанның 15 компаниясе көнкүреш химиясе, суыткыч, азык-төлек җыелмалары тапшырган. Изге эшкә һәркем кушыла ала. Башкалада моның өчен Максим Горький урамындагы 12нче йортка килергә, районнарда Яшь гвардия оешмасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Руслан Хусаинов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Республика районнарында да эшмәкәрләр, оешмалар, волонтерлар аларга азык-төлек, кием, шәхси гигиена әйберләре китерә. Бу эштә һәркем ярдәм итә ала. Яршаллы һәм Түбән Кама калаларында да пунктлар эшли. Моннан тыш Яршаллының Жемчужина шифаханәсе күчеп килергә мәҗбүр булган 200 кешене кабул итәргә әзер, алар өчен аерым корпус каралган. Нәниләр өчендә бөтен уңайлыклар бар. Яршаллы һәм Түбән Камада ДНР һәм ЛНРдан килгән кешеләрне социаль яраклаштыруда ярдәм итәргә әзерләр. Волонтер, фельдшер, психолог һәм социаль хезмәткәрләрдән торган төркемнәр оештырылды. Ярдәм итәргә без готовы. Наверное, кемдер одежда белән, кемдер продукты белән, кемдер менә акча белән дип, кем ничек булышала. Шушы көннәрдә без хәйрия чарасын оештырабыз. Шәһәр һәм район фракциясе депутатлары үзләренең бер көнлек хезмәт хакларын Украинадан күчеп килүчеләргә ярдәм йөзеннән күчерәләр. Бүген Татарстанда Донбасс халкына һәм аннан күченеп китәргә мәҗбүр булган кешеләргә ярдәм итү максатыннан махсус исәп-хисап счеты ачылды. Аңа беренчеләрдән булып Республика иҗтимагый палатасы әгъзалары берничә көнлек эш хакын күчерде. Башкалар да шулай ярдәм итә ала диләр җәмәгатьчелек вәкилләре. Моның өчен үз банкының кушымтасын ачарга һәм Акбар Созидание хәйрия фондының түләү системасына күчәргә кирәк. Хәйрия фондында ярдәмне физик затлар гына түгел, предприятие оешмалардан да кабул итәләр. Шулай ук акчаны 77-15 номеры аша күчерергә мөмкин. Акча суммасы алдыннан шанс сүзен язарга кирәк. Матди ярдәмне экрандагы банк реквизитларына да күчереп була. Нәрсә өчен түлисе дигән графага ЛНР һәм ДНР халкына дип язу мөһим. Кирәкле әйбер, кирәкле эш, кирәкле ярдәм булсын өчен тиешле кешегә, шуның өчен менә шушы бер җирдә тупланса, ябәтрәк булыр. Шушы Акбар Созидание дигән безнең авторитетлы фондыбыз бар. Аларга бөтенесе ышаналар, алар ачык эшли торган фонд. Без алар белән сөйләшеп, чөнки оешмалар безгә мөрәҗәгать иткән, шундый аеруча счет ачтык һәм ул инде менә адреслы платежлары булган, оештырдылар алар, бу фонд эшли башлады. Украинадагы хәл белән бәйле рәвештә Россиянең 100 меңнән артык туристы өйләренә кайта алмый. Илнең көньягындагы 12 аэропорт ябык. Бүген Россия транспорт министрлыгында аларны тимер юл транспортында һәм автобуслар белән алып кайту мөмкинлеге булуын әйттеләр. Адлер, Анапа, Новороссийск, Сочи һәм илнең көньягындагы башка шәһәрләрдән поездда кайтырга мөмкин. Туристлар китә алмый калган төбәк җитәкчеләре кунакхана хуҗаларына бәяне арттырмаска һәм кешеләрне яшәү урыны белән тәэмин итәргә киңәш итте. Отель тотучылар хәзерге вакытта туристларны үз хисабына яисә ташламалы шартларда яшәтә дигән мәгълүмат та бар. Ростуризмда исә бүген кэшбэк программасы буенча юлламалар сатуны вакытыннан алда 1 марттан туктатачакларын да белдерделәр. Ростуризм җитәкчесе Зарина Догузова әйтүенчә, бу программа өчен каралган акча туристларга күчерелгән инде. Украинада махсус операция башланганнан соң социаль шелтерләрдә фейк, ягъни ялган мәгълүмат таратучылар да артканы. Бу хакта бүген Россия иҗтимагый палатасының эшче төркеме башлыгы Александр Малькевич онлайн утырыш вакытында әйтте. Ул бу көннәрдә интернет ялган хәбәрләр белән тулды ди. Шул ук вакытта белгечләр Татарстанда фейкларга каршы булдырылган системага югары бәя бирде. Республикада банклар турында коткы тараткан 3 кешене тоткарлаганнар. Есть регионы, которые очень четко сейчас профилактируют, дают отпор атакам фейковых. Бу мәсьәләдә бик төгәл эшләүче төбәкләр бар. Алар мондый фейк һөҗүмнәргә каршылык күрсәтә белә. Нәкичә Татарстанда ялган мәгълүмат тараткан 3 кешене кулга алалар. Мондый тиз ачыклаучы системаның булуы һәм аның эшләве әлбәттә мөһим әйбер. Эти провокации будут продолжаться. Мондый коткы таратучылар булачак әле. Шуңа күрә без кешеләрдән һәр мәгълүматны рәсми чыганаклардан тикшерүләрен сорыйбыз. Шикле хәбәрләргә ышанмагыз. Социаль шелтерләрдә күргән һәр нәрсәгә бер сүзсез ышанырга ярамый. Бүгеннән Россиядә Facebook шилтәренә керүне өлешчә чикләү буенча чарада күрелә. Роскомнадзор үз сайтында шундый мәгълүмат урнаштырган. Сәбәбе әлеге шилтәрнең Россиядәге 4 матбугат чарасы аккаунтларын чикләве. Роскомнадзор Facebook җитәкчелегеннән бу чикләүне алуны һәм аның ни өчен кертелүен аңлатуны таләп иткән. Әмма җавап бирүче булмаган. Шуңа күрә күзәтчелек оешмасы закон нигезендә тиешле чара күрде диелә әлеге хәбәрдә.
Украинадагы вазгыят буенча үз фикерләрен бүген республиканың мәдәният һәм сәнгать әһелләре дә җиткерде. Алар Владимир Путинның кичә махсус хәрби операция башлану турындагы мөрәҗәгатенә карашын белдерә. В медицине существует такой термин – аппендицит, прорыв аппендицита. И когда вот этот аппендицит назревает в Украине, который накачивается оружием турецким, американским, английским, германским. И великий Путин здесь совершенно прав, наш президент, потому что, чтобы не повторить 22 июня 1941 года, кто-то этот нарыв должен был вскрыть. Телевизордан да 14-15 yıllardan beri gördük bitalarının biratege zverstvalarına eğilit. Nişik kişilerini attılar, nişik diye yandırdılar. Onlar cevap yerine teşvik tanımıştı nişiklerini. Я считаю, даже мы по собственной вине вот допустили вот этот нацизм, который возродился в этой стране, понимаете? Ну, конечно, слагательного наклонения нет. Я понимаю, что и нам самим нужно было вставать-то с колен. И руководитель нашего государства Путин сделал просто такую историю. Из пепла возникло наше государство, смог поднять. Я даже испытываю гордость за нашу страну. Я бесспорно, я еще раз говорю, соглашаюсь и с тем мнением, которое он очень убедительно, логично, последовательно продемонстрировал все последние дни. Украинадагы вазгыят белән бәйле төстә халыкара дәрәҗәдәге спорт ярышларында да үзгәреш бар. Санкт-Петербургта футбол буенча Чемпионнар лигасы финалы үтәргә тиеш иде. Ул Парижга күчерелде. УЕФА шундый карар кабул иткән. Шулай ук дөнья чемпионатының Формула 1 классындагы автомобиль узышларының Сочидагы Россия этабы да уздырылмаячак. Бу хакта РИА Новости яза. Кичә кич Уникс Испаниянең Витория шәһәрендә Баскония командасы белән көч сынашырга тиеш иде. Матчка 2 сәгать кала Испания спортчылары уйнамаячакларын әйтте. Мюнхендә исә Бавария командасы ЦСКА белән көч сынашудан баш тарта. Зенит белән очрашырга тиешле Барселонада Санкт-Петербургка килмәде. Хоккейда исә ТАСС хәбәр итүенчә финнарның Йокерит командасы континенталь лигадан чыккан. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны көннән-көн кими, әмма авыру очраклары арта. Республикада ковид туркланды дип әйтеп тә булмый. Бүген Роспотребнадзорда соңгы атнадагы эпидемиологик хәлгә шундый бәя бирделәр. Омикрон штаммы торган саен күбрәк теркәлә. Ул дельтаны кысрыклап чыгарды ди табиблар. Алар хәзер йөкле хатыннар өчен борчыла. 122 ханым госпитальдә ята, тагын 402-сен өйдә дәвалыйлар. Аларның хәлен Инзилә Хусаинова белеп кайтты. Максимальный прирост заболеваемости был на 3-й неделе. Татарстанда соңгы 2 атнада коронавирус белән авыручылар саны кимүгә таба бара. Тик саклану чараларын үтәү әле мөһим. Җәмәгать транспортына һәм кеше күп җыела торган урыннарга QR-кодсыз кертсәләр дә битлекләрне әле саласы түгел. Хәзерге вакытта коронавирус йоктыручыларның аны авыррак кичерүе күзәтелә ди белгечләр. Омикронны да дельта штаммында йоктыралар. Иң еш авыручылар 60 яшьтән өлкәнрәкләр һәм вакцинаны кабат ясатмаучылар. Соотношение доли омикрона авыручыларның 87% омикрон йоктыручылар, калган 13 дельта штаммы белән зарарланучылар. Узган атнада республикада грипп йоктыручылар ачыкланмады. ОРВИ белән авыручылар саны да кими бара. Татарстанда диспансерлаштыруны кабат үткәрә башладылар. Хәзер планлы медицина ярдәме дә күрсәтелә. Исегезгә төшерәбез, коронавирус белән авыручылар саны кинәт арту сәбәпле февраль башыннан бу эш туктатылып торган иде. Дүшәмбе 28 февральдән күчмә сырхауханәләрдә халыкны кабул итә башларга тиешләр. Бездә поликлиникаларда кешеләр әзрәк хәзер, пациент бар. Игә дә без сирәгрәк чыгабыз. Без телибез шул хәлдән инде чыгарга. 1-2-3 атна эчендә ният бар. Шуның өчен дә ачабыз мөмкинчелек плановый помощь өчен безнең пациентларга диспансеризация, углубленная диспансеризация, мобильная поликлиника эшли башлый.
Yüklü хатын-кызларның хәлен белеп тору өчен Казанда яңа проект булдырылган. Интернет аша алар табиб белән элемтәдә тора ала. Хәзерге вакытта хастаханәләрдә ковидтан 122 авырлы хатын дәвалана. 402 кеше исә өендә. На сегодняшний день Мондый мөмкинлектән Казанда инде 2000-нән артык хатын-кыз файдалана. Алар телефон яки компьютерлар аша көндә проектның сайтына кирип, үзләренең тән температуралары гаиләләрендә авыручылар булу-булмау турында мәгълүмат тапшыра. Табиблар шуңа карап аларның хәлләрен ачыклый. Авыру билгеләре булса, өйләренә барып ярдәм күрсәтәләр. Республика табиблары Донецк белән Луганскидан күченеп килергә мәҗбүр булучыларны каршы алырга әзер дип тә белдерделәр. Кешеләргә килгән көннәрендә үк экспресс-тест ясалачак. Ашыгыч медицина ярдәме аңа мохтаҗ һәркемгә күрсәтеләчәк. Паспорт һәм полисы булу-булмауга карамастан. Планлы медицина ярдәмен алу өчен документларны рәсмиләштерергә миграция хезмәте һәм иминiyet компанияләре вәкилләре булышачак. Күченеп килергә мәҗбүр булучыларга коронавируска каршы вакцина алар яшәгән урынга барып ясалыр дип планлаштырыла. 6 пунктов на сегодня готово. Бу кешеләр вакытлыча яшәргә тиешле барлык пунктларда тикшерелде. Алар 6. Тиешле шартлар бар. Җылы, су үткәрелгән канализация системасы эшли. Без лаборатор тикшерүләрдә үткәрдек. Һава һәм суның чисталыгын, санитар таләпләрнең ничек үтәлүен карадык. Ризык әзерләүчеләрнең сәламәтлеге дә тикшерелде. Бүгенге көндә Татарстанда коронавируска каршы вакцинаны барлык халыкның 80% алган. Әмма ревакцинациягә исә прививка ясатучыларның һәр 3-нчесе генә килә. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Соңгы тәүлектә ковид диагнозы республикада 2545 кешегә куелганы, бу кичәгедән 100 кешегә кимрәк дип хәбәр итәләр оператив штабта. Авыручыларның 334 балалары, вирус йоктыручыларның күбесе гадәттәгечә Казанда теркәлгән, 1000 кешедән артык, Ярчалыда 215 кеше, Түбән Кама һәм Яшел Үзәндә 100дән артык, коронавирустан 5 кешенең гомере өзелгән. Күрше төбәкләр арасында Ульяновск өлкәсендә вирус йоктыручылар саны арту күзәтелә. Соңгы тәүлектә 1600дән артык яңа очракта теркәлгән. Россиядә 123460 кеше вирус йоктырган. Узган көн белән чагыштырганда бу 10000 кешегә кимрәк. Узган тәүлектә Татарстанда 1000дән артык кеше коронавируска каршы прививкада ясаткан. Чыгымнары арту сәбәпле Татарстанның сөт җитештерүчеләре дәүләттән ярдәм сорый. Товарның үз кыйммәте арту аларына ничек кыен хәлгә куя. Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Кеше һәм урта эшмәкәрлеккә ярдәм, күп фатирлы йортларны һәм социаль объектларны төзекләндерү, кадрлар җитмәү. Ярчаллы шәһәрнең социаль-икътисади үсешенә багышланган йомгаклау утырышында бүген шул хакта сөйләштеләр. Автокалада 530 меңнән артык кеше яши, алар узган ел дәвамында 275 миллиард сумлык товар җитештергән һәм хезмәт тә күрсәткән. Шәһәрдә балалар саны арта, эшсезлек күрсәткечләре кими, яңа эшмәкәрләр дә теркәлә. Утырышта катнашкан Рөстәм Миннеханов шәһәр җитәкчелеге алдына нинди яңа бурычлар куясың? Быел Ярчаллыда нинди объектлар ачарга җыйналар? Автокаладан Роня Абдрахманова. Шәһәр сессиясе Ярчаллы оешмалары җитештергән продукция күргәзмәсеннән башлана. Компас 12 манипуляторы КамАЗда җыела торган соңгы машиналарның берсе. Аны президентка күрсәтәләр. 8 тоннага кадәр йөк күтәрә ала. Хәзер Ярчаллыда шундый техникада күпләп җитештерелә. Чөнки соңгы елларда ихтыяҗ бар диләр. Это направление. Шуннан да соңгы елларда мондый автомобильләрне күп сорыйлар, чөнки ул универсаль, йөкне тияү һәм бушату өчен башка транспорт чараларының кирәк булмавы аны популяр итә. Является давальческим автомобилем завод «Уралаз», крано-манипуляторная установка южнокорейская, а собирается здесь в Набережных Челнах. 2021 елда Ярчаллыда 579 миллиард сумлык сәнәгать продукциясе җитештерелгән. Шуның 38% КамАЗ предприятиеләре күрсәткече. Завод былтыр 44 мең йөк машинасы саткан. ТАССР резидентлары шәһәр икътисадына 22 миллиард сум инвестиция җәлеп итә. Соңгы елларда 6,5 эш урыны булдырыла. Инвесторларның берсе Хайр оешмасы хәзерге вакытта яңа завод төзи. Рөстәм Миннеханов аларның акыллы суыткычларын тәкъдим иттеләр. Киләсе елга сата башларга җыйналар. Это новый проект. Әлеге суыткыч интернетка тоташтырыла. Аның эчендә ни барын ишектәге экраннан карарга була. Шунда ук Wi-Fi аша кирәкле азык-төлекләргә заказ бирергә мөмкин. Гаилә әгъзаларына әйтәсе сүзләрне я яздырырга, я язып калдырып була. Автокаланың өстенлекле үсеш территориясендә эшләргә теләүче резидентлар саны елда арта. Ярчаллы шәһәрендә ТАССР инструментын булдыру һәм үстерүдә күрсәткән ярдәмегез өчен сезгә, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе хөкүмәтләренә зур рәхмәтебезне җиткерәм. Благодаря этому режиму наш город сегодня не только родина грузовых автомобилей КамАЗ. Мы сегодня и стали центром производства
высокотехнологичной бытовой техники, холодильники, телевизоры, стиральные машины, пищевая продукция, сельскохозяйственная техника, строительные материалы, спортивный инвентарь, трубные продукции и много-много чего мы стали с вами выпускать. Әмма башкарасы эшләр бар әле ди мэр. Серьезные задачи. Безнең алда мөһим бурычлар тора: хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру, инновацияләрне һәм цифрлаштыруны үстерү, икътисадның тотрыклылыгын тәэмин итү һәм моның өчен шартлар тудыру, көндәшлеккә каршы тора алучанлыкны арттыру мөһим. Безнең шәһәргә инвесторларны җәлеп итү өчен уңайлыклар тудырырга кирәк. Узган ел Яршалыда Адымнар белем бирү комплексы, эш балалар бакчасы, 2 гимназия төзелә. Мәләкә Сарьягы торак районындагысы да бик кирәкле объект иде диләр. Шул ук вакытта мәктәпне бетерүчеләрнең читкә китүенә борчылалар. Уйланырга мәҗбүр итә. Бүгенге яшь буын заман белән бергә атлый. Аларны югары технологияләр, киләчәк һөнәрләрен бирүче югары уку йортлары кызыксындыра. Шуңа күрә безнең шәһәрнең үз техник университеты булырга тиеш дип уйлыйбыз. Торак төзелеше буенча Яршаллы Татарстан шәһәрләре арасында 2нче урында. Былтыр автокалада 322 мең квадрат метр торак кулланылышка тапшырылган. Төзелеш белән бергә капиталь цикләндерү мәсьәләсенә дә игътибар иттеләр. Бигрәк тә инженер шелтәрләре, су үткәргеч, җылылык, канализация трубаларын яңартырга кирәк, чөнки аварияләр саны ел сайын арта диләр. Самое большее количество обращений — это вот качество, состояние дорог, ну и жилищно-коммунальное хозяйство. Яршаллы өчен тагын бер мөһим мәсьәлә җәмәгать транспорты. Аны хәл итү өчен 21 яңа автобус сатып алынган. Пассажирларның 50% трамвайда йөргәнлектән юлларын ремонтларга һәм арттырырга җыеналар. Много жалоб со стороны жителей в части качества вот этих объектов, качества строительства. На эти вопросы надо обратить внимание. Да, вот этот год очень был снежный. Жалоб было очень достаточно много, но тем не менее наши работы, мы должны на все эти вещи реагировать и оперативно решать эти вопросы. Президент үз чыгышында шәһәр халкы өчен иң мөһим темаларга тукталды. По итогам вот третьего квартала 55 организаций города допустили оплату труда ниже МРОТ. Это уже законом определено. И в итоге более 26 тысяч челнинцев имеют месячный доход ниже прожиточного минимума. Вот на эти вопросы я просил обратить внимание. Тасырга резидентлар җәлеп итүнең яңа юлларын эзләргә кирәк диде президент. Үрнәк итеп, кип мастерны китерә. Аларның еллык табышы КАМАЗныкына якынлаша ди. КАМАЗның дөнья дәрәҗәсендәге модельләр белән дан тотуына сызыклый. Быел Яршалыда Мастеровые Рус драма театрының 5нче шәһәр хастаханәсенең яңа биналары ачылачак. Шулай ук яңа мәктәп төзелә. Рөстәм Миннеханов билгеләп үтүенчә, алар халык өчен яңа мөмкинлекләр булдырачак. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Татарстан белән Таҗикистан республикаларының үзара хезмәттәшлеге өчен мөмкинлекләре зур. Бу хакта бүген Фәрит Мөхәммәтшин әйтте. Ул Россия закон чыгаручылар советының халыкара хезмәттәшлек проблемалары буенча комиссиясе рәисе буларак бүген Дүшәмбе шәһәрендә иде. Анда Таҗикистан, Россия төбәкара хезмәттәшлек мөмкинлекләре дип аталган форум бара. Быел ике ил арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 30 ел тула. Милли мәҗлес рәисе Рөстәм Имамали форумның хезмәттәшлекне үстерүгә уңай йогынты ясавын билгеләп үтте. Җитәкчеләр закон чыгару турында икътисади һәм гуманитар элемтәләрне арттыру хакында сөйләшә. Фәрит Мөхәммәтшин Таҗикистанда 15 меңгә якын татар яшәү турында әйтеп китте. Татарстан вузларында Дүшәмбедән килеп 1 меңнән артык студент та укый. Соңгы 4 елда Татарстан белән Таҗикистан арасында товар әйләнеше дә арткан, узган ел 19 миллион ярым долларны тәшкил иткән. Проявляет интерес таджикская сторона к нефтехимии, к автомобилестроению. Шины просят для автомобилей больших грузов и много другого интересного. Так же, как и мы, заинтересованы в приобретении продуктов чистых, продукции сельскохозяйственного сектора. Бүген Казанда татар әдәби теле һәм лексикологиясе тарихы турында яңа китаплар тәкъдим иттеләр. Аларны Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белгечләре әзерләгән. Татар әдәби теле тарихы буенча 3 томлыкны язганда Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы чорындагы текстларда кулланылган. Шулай ук 3 томнан торган татар лексикологиясе җыентыгы хәзерге тюркология фәнендә иң зур казанышларның берсе диләр. Мондый басма башка төрки халыкларның берсендә дә юк. Күләмле хезмәтне галимнәр 5 ел дәвамында язган. Бу китаплар белән институт сайты аша электрон форматта да танышырга мөмкин.
татар лексикологиясы хезмәтләренә безнең Россиядә яши торган башка галимнәрнең, ул башка тел галимнәреме или рус теле галимнәренең дә ихтыяҗы бик зур, алар бездән сорыйлар. Шуны исәпкә алып без эшли башладык. Инде шушы томнарны яңартыбрак, тулыландырыбрак рус телендә эшли башладык. Бу минутларда пирамида күңел ачу үзәгендә театральләштерелгән концерт тамаша бара. Үткәннәр сагындыра дип исемләнгән бу кичәне Болгар радиосы оештырган. Анда 30-га якын җырчы чыгыш ясаячак. Концертта ретро җырларда яңгырый. Анда хезмәттәшем Илдар Сафиуллин эшли. Ул безнең белән хәзер элемтәдә. Илдар, быелгы тамашаның үзенчәлеге ниде? Хәерле кич, Фәнис, чыннан да әлеге концертның исеменә туры килә. Пирамидада бүген 90-нчы еллар мөхите хакимлек итә. Монда килгән тамашачылар да үзләрен үткәнгә әйләнеп кайткан сыман тоя. Биредә җыр бию, ретро җырлар гына түгел, ә инде илебез тарихында әһәмиятле булган вакыйгалар да тасвирлана. Шулай ук шәһәр белән авыл арасындагы мөнәсәбәтләр, андагы яшәеш тә киң чагылдырыла биредә. Калада яшәүче кешеләрнең гомер үткәнендә сизмичә тормыш куллары, эш мәшәкатьләре һәм инде үткәннәр турында уйланулар һәрвакыт актуаль ди әлеге концертны оештыручы Болгар радиосы хезмәткәрләре. Шаркылдап клипта утырырлар. Бик матур тамаша, сценарий буенча да, гомумән атмосфера буенча да, сәхнә бизәлеше, алып баручылар, ә инде җырчылар турында әйтеп тә торасы юк. Җырчылар үзләре дә бүген сәхнәгә чыккач, яшь чакларга әйләнеп кайткандай булабыз диләр. Күп кенә артистларны нәкъ менә бүген башкарган җырлары берничә дистә ел элек халыкка танытканда инде. Яшьлек беренчедән ул вакытта бик күп концертлар бирә идек, бик күп популяр җырлар туды. Инде тамашачылар бу концертны зарыгып көткән. QR-кодлар гамәлдән чыгарылганнан соң бу әле беренче тамаша. Шуңа күрә Казаннан гына түгел, районнардан да халык җыелган. Бөтен без белгән инде яшь вакыттагы Зәйнәп Фәрхетдинова, башкалар артистлар барысы да катнашыр дип уйлыйбыз. Карыйсым килде. Кызым белән бергәләп килдек. Аксубайда. Бу концертта Венера Ганиева, Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөлфия һәм Җавид Шакировлар, Гөлдәния Хайруллина һәм башкалар чыгыш ясый. Җыр моң аша яшьлекләренә әйләнеп кайткан тамашачылар өчен бу онытылмаслык вакыйга булачак. Әлегә менә шундый яңалыклар игътибар өчен рәхмәт, Фәнис, сүз сиңа. Рәхмәт, Илдар. Турыдан-туры эфирда минем хезмәттәшем Илдар Сафиуллин иде. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр, барыгызга да уңышлар телибез һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Аш бүлмәсе яисә шкаф купымы Даниэл Мастердан кичектереп түләү шартлары белән икесен дә алырга була. 2-167-166 номерына шалтыратып заказ бирегез һәм ел дәвамында өстәмә чыгымнарсыз өлешләп түләрсез. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш бөгелмә, баулы Ознакайда көндез булытлы, төнлә бераз кар явачак. Республикабызда атмосфера басымы күтәрелә, явым-төшемнәр кими. Тутырыксыз һава шартлары тәэсирендә төнлә урыны белән томан көтелә. Температура тагын 1 градуска төшә, аязганда -15 градусын тәшкил итә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензеле-Мензелеевста аязучан булытлы көн, явым-төшемнәрсез. Бу көннәрдә көчле магнит давылы булу ихтимал дип кисәтә синоптиклар. Сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кич белән ява башлаган кар иртәнгенә туктай, җил көн яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә төнлә карлы яңгыр явачак, көндез болытлы көн көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр юк диярлек -3 градус. Кыш ошаса да, ошамаса да, үтә дә китә, аның матурлыгын күреп калырга ашыгыйк. Санчи иммунитетны ныгыта һәм көч кертә. Кан әйләнешен яхшыртканга күрә, санчи организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, хәл кертә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармлен даруханәләрендә сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8 927 236 71 75. Сайты sanchi.rf. Казанда бераз кар явачак, -3 градус көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 759 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Бүгенге сәгатьләргә менә шулар, исән-мин булыгыз.